2 ел элек Татарстанның киң елгалы урыннарын карап чыктым. Хәзер калкулыкларына ябышырга кирәк дигән идем. Калган эшкә чебен тышмый, ләкин озакласаң эшләү илһамы кача. Шул фикер илә юлымны Татарстанның иң биек ноктасы Чатыртауга тоттым. Бу сәяхәттә ипигә чыгып керү өлкәсеннән. Әзерлек минималь, матур күренешләргә өметләнү дә шул чама иде. Хәерле көн җәмәгать. Сез Шахмахчы каналында Татарстан Эверестына сәяхәтем белән сезнең белән дә бүлешү бурычым. Яшьлегемне юрга салган чакта, кушылып җырларсыңмы аппагым. Кайткан чакта Сарман буйларына бернинди дә кыенлыклар тумады. Һәр борылышы миңа таныш, шуңа күрә адашып булмады. Карагышың ташлап кырып юкка, җыгарсыңмы каршы алырга. Сарман азнакай юллары турында исә алай әйтәлмим. Сәфәремне навигаторга таянып дәвам иттем. Әйтергә кирәк, тау җыерчыклары инде Сарманга җитәрәк башлана. Сарманнан соң алар инде аеруча яхшы сизелә башлый. Юл буе ярлары кителеп төшкән зур түмгәкләргә хозурланып бардым. Кирлегем сәбәпле навигаторны тыңламадым. Шуңа үч итеп ул мине басуларга алып керде. Тузан туздыру күңелемә хуш килде. Буралы авылын узуга каршыма туры юл сузылып ятты. Бу миңа АКШтагы Невада штатының иң озын туры юлын хәтерләтте. Үзем шунда булып кайткан кебек сөйлим әле, бәлки ышанырсыз. Шуны игътибарладым. Сарман азнакай якларында быел көнбагышлар күп утыртылган. Матур күренә, ләкин туктап шәлдерергә әле җитлекмәгәннәр. Азнакайга барып җитми сулга борылдым. Бу чаклы яхшы асфальт юлларны инде күптән очратканым юк. Машинаны сынарга тагын бер сәбәп. Барысыннан да канәгать калдым. Маҗаралар булмады. Керү юлын табу да катлаулы түгел. Минем ишләр өчен юл кырыенда хәтта күрсәткеч юнәлткечләр дә тора. 7 тулар тулмас коелган ноктама барып җиттем. Ни гаҗәп, бер машинадан тыш бүтән беркем дә чалынмады. Тау битендә бар шартлар да бар. Дөньясын каргап менермен дигән өметем акланмады. Шөкерләп баскычыннан атларга туры килде. Шунысы кызыклы, аеры оятсызлары тауга машина белән дә менәләр. Мин алай итмәдем. Тау халкы көлер дип курыктым. Шул чаклы улуг ара үткәнемне олылап бераз ял иттем. Шуннан соңра озакламый һәр сәяхәтемә хас йоламны үтәргә булдым. Кырсак кайгысыннан соң күренешләр кайгысы. Күккә коптер күтәрдем. Кошлар күргәнне бездә күрүне язык эш дип санамыйм. Китешле кәлтә малае белән таныштым. Ул истәлеккә кулны берничә кат тешләде. 10 тулар тулмас халык җыела башлады. 11дә саны бермә-бер артты. Хәер, тау һәм әйләнә тирә күренешләргә инде карап туйган идем. Азнакайның үзенә юл тоттым. Җире җәннәт, суы ширбәт, халкы талан азнакаемның диелгән стеллада. Мин гади чаллы егете. Гади кафеда ашаганнан соң үземнең иң тәмле суыбызны эчтем дә кайтуга таба чыктым. Кайту юлында да маҗараларга юлыгырга насыйп булмады. Шуның белән сәяхәтнамәм тәмам. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуларга кадәр.